Шәһәребездә яшелләндерү, тазарту чаралары әле дә булса дәвам итә. Мөселман халкы аеруча зиратларны тәртиптә тотуга элек-электән әһәмият биреп килгән. Бу эшне хәзер бигрәк тә яшь буын хуплап алды. Гадәт буенча быел да бер төркем изге күңелле затлар Репин урамында урнашкан мөселман зиратына җыелды. Әлеге яшел койма белән уратып алынган, кайчандыр тәмам ташландык хәлгә калган борынгы мөселман зираты белән беренче танышуыбыз түгел. Менә берничә ел инде халкыбыз аңга килеп, бер төркем яшьләр бу тазарту эшләренә җиң сызганып тотынды. Бу борынгы заманнан килгән ата-бабалар күмелгән менә бу җирдә. Менә инде бу җирләрдә хәзер килеп тазартырга, чиста порядок ясарга кешеләр калмады, барысы да үлеп беттеләр. Шуңа күрә без мөселманнар үзебез килеп яз килгәч, һәр вакыт таза, чистартып торабыз ел сайын. Шардуганнарга язылган, ташларга уелып калган мәгълүматларга караганда, соңгы җирләүләр 60-65 елларга туры килә. Изләнүләр барышында биредә данлыклы татар сәүдәгәре Агафуровларда күмелгәне билгеләнде. Бу аеруча тарихчыларда олы кызыксыну уята. Мы находимся около мавзолея Хисамуддина Агафурова, умершего 4 октября 1883 года в Екатеринбурге, купца второй гильдии. Мавзолей был обнаружен в 2007 году. На памятной доске указано, что здесь покоится раб Божий Хисамуддин, умерший 4 октября 1883 года. Фамилия не указана, но по дате смерти, по самому виду постройки, постройка такая могла принадлежать только богатому человеку, богатой семье. По имени и, соответственно, еще раз по дате было определено, что здесь покоится основатель династии Агафурова. Хәзерге көндә мөселманнар Горный Щит, Южный дип аталган районнарда урнашкан зиратларга күмелә. Мондый тарихи кыйммәтлеккә ия булган изге урыннарны явыз күңелле адәмнәрнең каберлекләренә актару, шардуганнарны аудару кебек мәкерле эшләреннән саклау безнең бурычыбыз дип белдерә яшьләр. Беренчедән монда җаныбыз чакырды. Шундай яхшы эш эшләргә. Икенчедән эш берләштерә. Без монда дуслар белән очрашабыз. Каменск-Уральскидан бүген безгә дуслар килделәр. Башка кешеләр. Әлбәттә, бер көнлек өмәләр белән генә зиратның киләчәген хәл итеп булмас. Бу очракта җитди төстә шәһәр администрациясе вәкилләрен дә җәлеп итеп, аерым чаралар күрү мотлак дигән теләк тәкъдимнәр дә яңгырады.